Татарстанның халыклар дуслыгы йорты дуслар җыелган җирдә дип исемләнгән яңа проект башлап җибәрде. Әлеге социаль проект кысаларында тамашачыларны төрле иҗат әһелләре, аларның шәхси тормышы, гаиләләре, туганнары белән якыннан таныштыру күздә тотыла. Чараның форматы да бик үзенчәлекле, аралашу шәй табын артында бара. Проектның беренче кунагы буларак Татарстанның атказанган артисты, 90нчы елларда зур танылу алган популяр изге ай төркеме солисты Халидә Бигичев чакырылган. Кичәдә Нижгар өлкәсе Шөнвәли авылында Бигичевларның туган нигезенә кайтып төшерелгән видеосюжет күрсәтелде. Сәхнәдә Халидә ханымның туганнары һәм улы Руслан чыгыш ясады. Халыклар дуслыгы йорты директоры Ирек Шәрипов белдерүенчә, дуслар җыелган җирдә проекты һәр пәнҗешәмбе Халыклар дуслыгы йортында узачак. Мин инде аптырап та калган идем, булыр микән халык килерләрме, нинди хәл булыр? Үзең өчен дә куркасың, кешеләр өчен дә куркасың. Без бит халыкны дәваларга тиеш. Без бит халыкка чыгып, дөньяның матурлыгын да күрсәтергә тиеш. Гел боегып кына әйдә утырырга тиеш түгелдер бит дигән кисләр миңа да ошап куйды. Менә шунтиклегенә тисә дә шифасы, дәвасы халыкка мин бик риза булыр идем.